Хайырлы күн исәнмесез. Эфирда Канун, парламент, җәмгыять программасы. Атнаның сәяси, иҗтимагый вакыйгалары турында бәян итәрбез. 6 ноябрь Татарстан Конституциясы кабул ителгән көн. Быел республикада төп закон гамәлгә кергәнгә 31 ел тула. Бу атнада шул уңайдан бәйрәм алдыннан Конституция советы әгъзаларына таныклыклар тапшырдылар. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин кулыннан аны әлеге берлекнең рәисе Илгиз Гыләҗев һәм әгъзаләре Роман Гафаров белән Илмира Мостафина алды. Яңа орган республиканың Конституция суды бетерелгәч барлыкка килде. Ничек аталуына карамастан, ул кешенең Конституция буенча каралган хокуклары яклануын тәэмин итәчәк, диде Фәрит Мөхәммәтшин. Дәүләт Советы яңа закон проектларын әзерләгәндә Конституция советы белән элемтәдә торачак. Бүген мондый советлар илнең 4 төбәгендә – Саха Якутия, Башкортстан, Адыгей һәм безнең республикада бар. Безнең республикада юридик яктан әзер булган кешеләр әз түгел. Бу яңалык әле ниндидер вакыт алыр. Башка югары суды белән, судлар белән, прокуратура белән, әйтик, олы оешмалар, предприятиялар һәм халык арасында конституцияның байлыгын, төп нигезен җиткереп, тагын да халкыбызны берләштереп, нәшләйттереп, закон нигезендә яшәргә өйрәтүебезне теләкләребез бик зур. 1992 елның 6 ноябре тарихи дата. Бу көнне республиканың төп законы кабул ителә. Безнең Конституция Россиянекеннән бер ел алданрак барлыкка килә. Конституция комиссиясен Минтимер Шәймиев җитәкли. Документны язуда Татарстан зыялылары илнең әйдәп баручы юристлары катнаша. Югары совет депутатлары аны хуплап тавыш бирә. Конституция Татарстан үсешенә юл ача. Бүгенге алдынгы республика булуыбыз да нәкъ менә шушы Конституция бәрабәренә ирешелгәннәр нәтиҗәсе, ди Дәүләт Советы депутатлары. Ну, я думаю, если посмотреть очень таким объективным взглядом, прошедшие полвека республика все-таки преобразилась и качество жизни изменилось. Если сравнивать с другими субъектами, то в конце советского периода по социальным показателям республика была таким середнячком. По ряду показателей это 30-е и 40-е места, самая серединка там, если брать по качеству жилья, количество, телефонизации той же самой и так далее. Это середнячок. То сегодня это лидер в России. Карагыз, бізні бит Россия Федерациясы белән ике арада шартнама булды. Шуның негізінде біз күп кіне үзібізге, қадір енді оңай шартлар белән, үзібіздің, мына иқтисадыбызның, халқыбыздың мәнфәғатын яқлау үшін зор алымнар. Міне шушы конституция болмаса, әгер де сенің негіздемен болмаған шырақта, сенің білен неше кеттім, Россия Федерациясының президенті білен, екі арада келеші ұшатнама тізіп бола. Міне ем бірінші, мен әйтірем шымнан, қатырласаңыз, қазан толы ескі үрдіе. Хәм шымнан сон, біздің республикамыздың конституциясы, аның бірінші президентіна, Минтимер Шариповичқа, дәүләт мына шимакарларына, хезмәткәрләренә ул мөмкинлек бирде безгә инде мына шушындый мәсьәләләр белән башкару өчен. Безнең үзебезнең хукуки яктан шушындый мөмкинлек бар. Һәм инде әйтергә кирәк ул вакытта иң беренче бит республикабызны авыл хуҗалыгы буларак 1993 елларда мына шушы вакытта һәм аннан соң да безнең авыл хуҗалыгы иң беренче бөтен икътисадтан ул беренче булып алга чыкты. Хәм әйтергә кирәк, яңа технологиялар кертергә безгә конституция нигезендә мөмкинлек бирелде. Хәм шул вакытны без бит әле Татарстанда республикасы күп милләтле халык һәм татарлар дигән төшенчә бар. Безнең бит әле җәйелеп сибелгән татарлар белән эшләү өчен дә менә мондагы инде ул мөмкинлек бирә. Менә мин ул конституцияны бик еш искә алам. Һәм әлбәттә аны кабул иткән заманнарны да яхшы хәтерлим. Анда инде бездә ифари иде. Чөнки теге нигә ассоциатив нигә бәйсез дәүләтләр арасына керү дигән матдәләр. Аннан соң инде иң мөһиме безнең өчен әлбәттә татар теле дәүләт теле дип конституцияга беркетелеп куйды. Рус теле белән бер рәттән әлбәттә. Шуңа күрә безнең өчен бит инде язучылар өчен менә шушы телне кануни рәвештә төп законга теркәү ул бик нык әһәмиятле булды. Конституция бит ул төп закон, төп канун. Шуңа нигезләнеп, аннан соң инде бүтән законнар да кабул ителә. Шу конституциягә нигезләнеп. Әлбәттә, ул шуннан соң инде
бик нык үзгәрде. Россия конституциясы белән тәңгәлләштерелде. Бу атнада Дәүләт Советының чираттагы утырышы булды. Анда киләсе 3 елга республика бюджеты законы проектын карадылар. 19 октябрьдә булган сессиянең дәвамы иде ул. Ә бүгенге шартларда бюджет кабул итү аеруча җитди мәсьәлә. Физик затлар кеременә салым казнаның төп тулыландыру чыганагы булачак. Республика финанслары керем чыгымнары турында сессиядән безнең репортаж. Хәерле көн. Продолжение работы 48-го заседания Государственного совета. Начинаем. Бюджет турында канун проекты шактый катлаулы булганга аңа айрым көн билгелиләр. Бүген министр Митхат Шахиахмәтов киләсе 3 елга республика икътисады буенча фаразларын җиткерде. Основной вклад в экономический рост республики вносит промышленность. Татарстан икътисадына иң зур өлешне сәнәгать предприятиеләре кертә. Төзелеш өлкәсе, сәүдә 2024-2026 елларга икътисад үсештә булыр дип фаразлана. Без бу күрсәткечләрне предприятиеләрнең эшчәнлеген, муниципаль берәмлекләрнең үсеш дәрәҗәсен, ил күләм проектларны гамәлгә ашыру программаларын, икътисадка дәүләт ярдәме, гражданнарның тормыш сыйфатын анализлаганнан соң алдык. Россиягә карата кертелгән санкцияләр дәвам итүгә карамастан предприятиеләрнең актив эшчәнлеген инвестицияләр кертүне һәм җитештерүне элеккеге күләмдә саклап кала алдык. Активность и производство. Киләсе елга Татарстан бюджетының керемнәре 383 миллиард 900 миллион сум булачак. Бу акча дәүләткә түләнгән салымнардан, акцизлардан һәм федераль бюджеттан килгән субсидия хисабына җыела. Төп керем табышка салым. Киләсе ел казнасында керем күпме булса, чыгымнар да шуның кадәре күрсәтелгән. Соңгы тапкыр 6 ел элек шулай булган. Бу юрганга карап аякны сузумы, әллә социаль өлкәгә чыгымны кимитү белән бәйлеме? Чем обусловлено снижение объемов расходов в проекте бюджет Республики Татарстан на 2024 год по разделу социальная политика? Уменьшение связано с несколькими факторами. Моның берничә сәбәбе бар. Хәзер 3-тән 7 яшкә кадәр балаларга түләнә торган субсидия, моңарчы безнең бюджет аша узса, хәзер турыдан-туры Россия бюджетыннан түләнәчәк. Эшсезләргә каралган федераль субсидия күләме дә 800 миллион сумга кимиде. Это как бы сам оказание не уменьшает, оно будет через пенсионный фонд. Бюджетның чыгым өлеше депутатларда күп кенә сораулар уятты. Алар авыл хуҗалыгы өлкәсенә, ятим балаларга да, дәүләт бурычына да кагыла. Хөрмәтле Радик Әүфулы, менә авыр еллар була карамастан, һәр елны капложение акча каралады һәм программада киләсе елга сакланамы, һәм күпме була барлык сады. Рәхмәт сорауыгыз өчен, саклана, аның күләме менә быел кебек инде 64 миллиард сум күләмендә каралган. У нас крупный долг в республике среди всех субъектов Российской Федерации. Вопрос, сколько текущее состояние долга республики, ну, вообще на каком состоянии находится. Общая сумма ожидаемая вот до конца года всего 129 миллиардов госдолга. В структуре самый основной долг занимает это кредиты, полученные с Минфина России. Объем его составляет из 129 и 123,8 миллиарда рублей. А что касается по параметрам, мы все соблюдаем и параметры выполняются. Радик Кравович, у меня вопрос один по сельскому хозяйству. По сравнению с прошлым годом нет ли уменьшения? И учитывая нынешние погодные условия, и не дай бог у нас следующее такое же будет лето. Учитывается ли это и ГСМ, и кредиты, которые мы будем предоставлять сельчанам, и чтобы они смогли это все окупить? Вот сейчас как раз Министерство финансов Российской Федерации готовит поправки. Там рассматривается порядка около миллиарда рублей плюсом, и объем будет больше, чем в этом году. По сельской инфраструктуре лимиты самообложения сохраняются и правила игры? Да, сохраняются. Финанслар министры Радик Гайзатуллин бюджет чыгымының осылда социаль өлкәгә юнәлтелеүен әйтте. Керемнәрнең 90% 31 дәүләт программасын финанслауга тотылачак. Киләсе елга республика бюджетының чыгымнары икътисадка, белем бирү, сәламәтлек саклау, оборона, иминлек, социаль сәясәт өлкәләренә юнәлтеләчәк. Берләштерелгән бюджет чыгымнарында өстәмә рәвештә бюджет учреждениеларының яңалыкчылыкларын карап тоту, рәис һәм Татарстан Республика хөкүмәтенең йөкләмәләре, дәүләт һәм республика дәрәҗәсендәге чараларны уздыру исәпкә алынды. Сәгать ярым фикер алышканнан соң депутатларның сораулары тәмамлангач, бюджет проекты өчен тавыш бирделәр. Представлен рәисом Республики Татарстан сбалансированный бюджет для продолжения социально-экономического развития в целом всех отраслей и в целом нашей республики. Я думаю, что сегодня надо его принять в первом чтении с поправками, как предлагает профильный комитет. Прошу вас проголосовать.
экономика шлемесе, ул не бюджет булам, мен алу килалым ишиндан дайтем. Даже мне нинің нефетнің бетін бәйлер түшінен қорамасынан да бары біздің мектеп планына өтеліп бара. Шыннан, хәм, мене мен бірде қасырау бермедім, бейт қапла және ақша буламын кесілады. Біз бейтін қорқып қалған еғ, әгер бюджетқа кіренлер салымдар әскірсе, қапла женелер кемір деп, не, программалар өтелмес деп түгеледі қорқан. Әмі әлі кемір, біздің рейсіміз бүтін программаны қалдырды бейт. Ақша бір уақытта да жете тұрған түгілінді ол, тілеклеріне қанағатландырлік. Шулай болуына қарамастан, біз өзіміздің фикірлерімізге жауаптар таптық. Олардың көбісі ұңғайқан етілді. Мені қалса, республиканан мұна қабыл етілген, бірінші оқылышта қабыл етілген бюджеті, ол біздің иқтисабымызды нығытып, хәм социал мұна бола тұрған, мұна шушында иқтиязданы қанағатландыра тұрған бюджет. Келесі 3 жылға қозна документін депутатлар бірінші оқылышта рослады. Оңа түзетмелеріне 10 ноябрьге қадар кіртірге мүмкін. Әннан соң енді түп финанс документіні тулайым қабыл етуге, екінші оқылышқа әзірлеешекләр. Дәулет сәйті сессиясында Фәрит Мөхәммәтшин Роскомнадзорның Татарстандағы жетекшілігіне мұрәжәғат етті. Ол кішінің психикасына тискәрі үйгінді ұйасы тұрған мәғлүмәтінің интернетта таралуына шик қойарға керекті. Хүкімет сәғатində ойышманың Татарстан бойынша идарәсі жетекшісі Юрий Никитин депутатларға өз ішшәндікләрі турында сөйледі. Ол белгілеп өткенше, қазіргі уақытта ел бойынша хакерлар хүжіміне қоршы тұрырлық IT мүмкінліклеріне арттыралар. Фәрит Мөхәммәтшин яңа технологияләр нәтиҗәсендә мәгълүмат тиз тарала башлады. Шул исәптән шикле, ялган һәм кешегә тискәре тәэсир итә торганы да күзәтчелек органнарына моңа игътибар итү кирәклеген искәртте. Обратите внимание, случай в Дагестане. Следите же за ситуацией. Так быстро собрать народ, тут если нам депутатам поручить, ты так народ не соберешь. А тут собрались, значит, и целую вакханалию там устроили. Другого органа нет, федеральная служба, которую вы возглавляете, усилить эту работу. Не бойтесь, где-то получите замечания за отключение, там может быть и так далее, но это дело надо пресекать. Сессия Татарстанның цифрлаштыру министра Айрат Хайрулин электрон рәвештә күрсәтелүче дәүләт хезмәтләре турында сөйләде. Ел саен аларны кулланучылар 10-15%-ка арта. Дәүләт хезмәтләренең төре дә күбәйә. Әйтик, 2019 елда 8 төрле хезмәт булса, быел 319-ка җиткән. Татарстан халык мәнфәгатьләрен кайгыртып, социаль өлкәгә караган хезмәтләрне электрон рәвештә күрсәтүгә күчкән Россиядә иң беренче төбәк, диде ул. Иң популяр дәүләт хезмәтләре ул табибка язылу һәм торак коммуналь хуҗалыгы өчен түләү. Депутатларның министрга теләкләре дә, сораулары да бар. Мин сезгә татар телендә мөрәҗәгать итәм инде. Министрлык бик күп яңа кызыклы проектлар белән шөгыльләнә, әмма ләкин сезнең эшчәнлектә татар теле тематикасына игътибар җитми. Киләчәк эшчәнлегездә кемнәндер килеп акча яки проект тәкъдим иткәнне көтеп тормышы үзегезнең активлык белән кирегез әле бу темага. Бүгенге тормышта сезнең бу эшчәнлек цифрлаштыруда бик кирәк татар теленә. Айрат Хайруллинга депутатлар интернетның Казаннан читкәрәк киткәч тә эшләмәвен әйтә. Это все хорошо, когда есть такая возможность и такое мощное цифровое развитие. Но даже в нашем продвинутом регионе, как Татарстан, ну, выйдешь за пределы Казани, там уже 3G нет. Я просто хотел уточнить, мы, когда вот возможность широкополосного доступа в полной мере получать и жители села. Плотность базовых станций Татарстана является регионом номер один в Приволжском округе. Действительно, есть ограничения, связанные с тем, что есть малочисленные населенные пункты, где оператор связи в условиях капитализма и какой-то рыночной обусловленности не всегда идут. Поэтому есть принята соответствующая федеральная программа, в рамках которой республика в этом году построила 74 населенных пункта базовой станции 4G с численностью населения от 100 до 500. Но эта программа, она будет продолжена и в следующем году. У нас таких населенных пунктов, к сожалению, пока более 600. И до 30-го года мы рассчитываем эту программу выполнить, тем самым устраняет так называемый цифровой неравенство между городом и селом. Тагын берничә атнадан дәүләт сайты депутатлары утырышка кабат җыелачак. Дәүләт сайты тормышы депутатлары эшчәнлеге республикадагы кайбер вакыйга хәлләр турында кыскача безнең махсус сәхифә. Парламент көндәлеге.
Дүшәмбе Түркия Республикасы илған әтілуге 100 йыл тулу ұңайынан Түркияның генераль консулы Угур Йылмаз өз илләрі білен Татарстан арасында дуслық мүнәсәбәтләрі орнаштыруда зур үлеш кертуші дәулет шеклілерін зиялыларына қабыл етті. Шарада Фәрит Мұхаммәшин қатнашты. Бұл шырашуға шақырылышыларға Түркия президенті Рәжеп Тайып Эрдоғанның һәм Татарстан рәйсінің құтлау телеграммаларын жеткірділер. Рүстәм Миңнеханов жіберген тәбриклеу хатын Фәрит Мұхаммәшин оқыды. Рүстәм Нұрғалиевич Түркия президентіна Тайып Эрдоғанға телеграмма жіберді. Орыс тілінде. Ваше превосходительство. По случаю столетия провозглашения Турецкой Республики примите самые теплые поздравления татарстанцев и мои лично. От всей души желаем вам и братскому турецкому народу радостного настроения, незабываемых праздничных впечатлений, крепкого здоровья и счастья. Пенджишембе Татарстанга эшлекле сәфәр белән Дәүләт Думасының милләтләр эшләре буенча комитеты рәисе Геннадий Семигин килде. Милли сәясәт стратегиясенә кертеләчәк үзгәрешләр турында фикер алышуны ул безнең республикадан башлый. Геннадий Семигин билгеләп үткәнчә, Татарстан милләт-ара мөнәсәбәтләр юнәлешендә үрнәк булырдык һәм уңышлы эшләүче төбәкләрнең берсе. Ул Александр Пушкин исемендәге мәдәният үзәген карады. Монда аңа Андрей Черенковның архитектура мирасына багышланган фотокүргәзмәне тәкъдим иттеләр. Экспозициядә соңгы елларда республика авылларында төзекләндерелгән гыйбадәтханәләрне күрсәттеләр. Моннан тыш Геннадий Семигиннең Татарстанның рус милли мәдәни берләшмәсе эшчәнлеге белән таныштырдылар. Мәдәни үзәккә ул 10 диск бүләк итте. Аларда 20-нче гасыр шагыйрьләре үз шигырьләрен укый. В декабре 2021 года предложил обновление национальной политики. 2021 елның декабрында милли сәясәт стратегиясына үзгәрешләр кертү тәкъдиме белән чыккан идем. Моңа карата фикерләр төрле булды. Ә Татарстан җитәкчеләре шунда ук бу юнәлештә эш алып бару, аны камилләштерү кирәклеген хуплады. Поддержали сразу. Қазанда Күп милләтле Россия журналистлар конкурсына нәтиже ясалды. IT-паркта узган тантанада Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Әлеге конкурс 14 ел элек Татарстанда барлыкка килгән иде. Елдан ел популярлаша. Быел аңа Россиянең 38 төбәгеннән 820 гариза кабул иткәннәр. Һәрбер иҗади эш телевизион репортаж булсынмы, радио язмамы, газеттагы мәкаләме, төрле милләт вәкилләренең тормыш көн күреше, шөгыльләре һәм фәлсәфи уйлары турында. Вы идеологические работники. Вы на переднем краю, на фронте. И сегодня напрямую рассказывающие о делах, о недостатках, о задачах нашим людям, многонациональному народу Российской Федерации. Мы вас за это ценим. Вам за это большое спасибо и низкий поклон. Россия герои яқташыбыз Рәсим Бактиков бердәм Россия тарафдары булырга теләк белдергән. Ул партия офисына килеп гариза язды. Аның белән Дамир Исламов исемендәге хәйрия фонды җитәкчесе Валериан Алмазов та бар иде. Депутат Светлана Захарова Рәсим Бактиковка сораулар бирер алдыннан яқташыбыз батырлыгы белән горурлануын әйтте. Аның экипажы СВО зонасында Украина кораллы көчләренең 2 танкы, 6 хәрби машинасына каршы тора һәм аларны тормар итә. Моның өчен Владимир Путин экипаж составына кызыл йолдыз тапшырды. Бүген ил президенты белән очрашуны искә алдылар. Патриотик тәрбия турында да сөйләштеләр. Я знаю, у вас в партии есть такие программы. Партиядә патриотик тәрбия бирү буенча программалар барлыгын беләм. Ватанпәрвәрлек мәсьәләсе беренче урында булырга тиеш, чөнки илебезнең киләчәге шуннан гыйбарәт. Мин партия тарафдарлары сафына басам, бу фирка илдәге төп көч дип саныйм. Основную партию. Лидирующую партию. Дамир Исламов исемендәге фонд җитәкчесе белдергәнчә, аларның бөтен эшчәнлеге СВОдагы хәрбиләргә ярдәм итүгә юнәлтелә. Едем, знакомимся с ребятами. Без егетләр белән танышырга махсус барабыз. Туцкидагы полигонда да булдык. Анда танк училищесын тәмамлаган офицерлар эшли. Аларга хәрбиләргә нинди ярдәм кирәк булса, барысын да күрсәтергә тырышабыз. Соответственно, офицер, все выпускники Казанского танкового училища. Фәрит Мөхәммәтшин бердәм Россия партиясенең Татарстандагы иҗтимагый кабул итү бүлмәсендә халык белән аралашты. Аның янына «Все для детей» инклюзив үзәге җитәкчесе Дәлия Гайнанова килде. Ул парламент башлыгына рәхмәт әйтте. Узган елның маенда ярдәм сораган була. Ул Россиянең дәүләт хезмәтләре порталында мөмкинлеге шикле балалар белән эшләүче оешмалар, тернәкләндерү үзәкләре кергән махсус бүлек ясарга тәкъдим иткән. Бүгенгә зур эш башкарылган, документлар әзер, федераль оешмалар белән килештерелә, диде ул. В итоге Голикова подписала
Это письмо, которое мы составили благодаря вам. Далия Гайнанова, Фарид Мухаммадшина, инклюзив узекке шақырды. КФУ доценты Эльмира Зиядинова, журналистика һәм медиакоммуникация югары мәктәбе студентларын парламентка экскурсиягә алып барырга теләвен әйтә. Булачак журналистларны Дәүләт Советының матбугат хезмәте эшчәнлеге кызыксындыра ди ул. Бүген Фарид Мухаммадшин белән очрашуга Татарстанның халық артисты Зөһрә Сахабиева да килде. Ул ире бөек татар җырчысы Хайдар Бигичевка багышлап чыгарылган китап бүләк итте. Анда Фарид Мухаммадшинның да җырчы турында истәлекләре кергән. Сезнең анда үзе үзе торган язмагыз белән тәмамланган китап бу. Менә шушы битте. Карармын кайткач. Яхшы. Монда инде сезгә менә сөйләрем. Бусы үзеңнеке. Халық мөрәҗәгатьләренә ревизия ясап торырга, тәнкыйтькә урын калдырмаска. Нурлат районына эшлекле сәфәре вакытында Татарстанның Дәүләт Совет рәисе, Бердәм Россия партиясының Татарстандагы төбәк бүлеге сәркатибе Фәрит Мөхәммәтшин шулай дип белдерде. Районда Бердәм Россия көне үтте. Партия вәкилләре фирка күзәтчелек иткән мәйданнарны карады. Яшьләр, өлкәннәр белән аралаштылар. Райондагы икътисади, социаль юнәлештәге эшләрне бәяләделәр. Тулырак Рания Абдрахманова репортажында. Кунакларны милли ризыклар белән каршылыйлар. Сәфәрнең беренче урыны Загатпром кооперативы. Монда партиянең үзеңнекен сайла федераль проекты тормышка ашырыла. Кооператив ит һәм сөт продуктлары җитештерү белән шөгыльләнә. Алга таба грани мәдәният үзәге. Монда район яшьләренә тантаналы шартларда паспорт тапшырдылар. Фәрит Мөхәммәтшин кулыннан аны бүген 9 укучы алды. Тантана «Без Россия гражданнары» проекты кысаларында уза. Нык гаилә федераль партия проекты буенча өлкәннәрне дә тәбрикләделәр. Районның гражданлык актларын теркәү бинасына ярты гасыр бергә яшәүче үрнәк парлар чакырулы иде. Ибраһимовлар, Шашоринлар һәм Петровлар гомер буе район үсеше өчен көч куеп, авыл хуҗалыгында сәүдә, нефть, юл төзелешендә эшләүчеләр. Нинди әтиең, әниең, нинди гаиләдә тудым, нинди тәрбия алдым. Шуннан тормышым башлана, яшәп торам. Берегать в первую очередь интерес предмету физика. Нурладың беренче номерлы урта мәктәбе физика кабинетында робототехника белән шөгыльләнәләр. Икенче сыйныф балалары онлайн платформа аша укып күрсәтте. Биология дәресендә үз тикшерүләре белән уртаклашалар. Химия кабинеты мини-лаборатория белән җиһазландырылган. Болар барысы да үсеш ноктасы проекты ярдәмендә оештырылган. Ә бу программа Бердәм Россиянеке. Фәрит Мөхәммәтшинга мәктәптәге музейны күрсәттеләр. Кунаклар хәтер дәресендә катнашты. Уроки воспитания наших детей. Это очень важно в сегодняшних условиях. СВО, все другие проблемы, связанные с санкциями на нашу страну, на нашу свою родную республику. Мынысы Нурлатның халыклар дуслыгы йорты. Монда районның иҗтимагый оешмалары үз стендларын тәкъдим итә. Фәрит Мөхәммәтшин биредә хәрби туганлык оешмасы вәкилләре белән аралашты. Районда СВОда катнашучыларга һәм аларның гаиләләренә ярдәм чаралары турында сөйләделәр. Әйтик, ел дәвамында моннан СВО зонасына 16 тапкыр гуманитар ярдәм җибәрелгән. Бу киемнәр, яшеренү челтәрләре, азык-төлек, нәни патриотлар туган илне ярату турындагы шигырьләрен сөйли. Славная история у родины моей. Много разных подвигов посвятили ей. Эш сәфәренә йомгак ясап, Фәрит Мөхәммәтшин Бердәм Россия партиясенең Нурлат районындагы актив вәкилләре белән җыелып сөйләште. Җирлектә башкарыла торган эшләр турында район башлыгы Дамир Ишкинеев хисап тотты. Сүз авыл хуҗалыгы, белем бирү, мәдәният темалары турында бара. По итогам 22 года объем отгруженной продукции увеличился на 37%. И составил 104 миллиона рублей. Фәрит Мөхәммәтшинның игътибарын районда эшсезлекнең түбән булуы җәлеп итте. Нурлатта эшсезләр 72 кеше, бу нибары 0,23% район башлыгы. Фәрит Мөхәммәтшин башка район җитәкчеләренә Нурлаттан үрнәк алырга куша. Шулай ук сайлаулар циклы алдыннан халык мөрәҗәгатьләре белән активрак эшләргә өндәде. Бу бик көтеп алынган әйбер. Нурлатта күрсәтерлек әйбер, чагыштырырлык әйбер бик күп булды. Килгән районнардан халыкны җыйдык, монда төрле районнардан кызыксынып менә һәр бер мәктәптәме, кайдамы булдык, халык белән очраштык. Партия очрашуында Фәрит Мөхәммәтшин яңа вәкилләргә партия билеты тапшырды. Фирқа дәшләүчеләрнең халык алдында җаваплы булулары турында искә төшерде. Бүгенгә менә шушылар, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Канунларны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау-сәламәт булыгыз.